Üstümüzdəki bulğan ulu farzımızı ütim degen niyet bilən Fas'av ilə zikrillahi Allah'ın zikrini aşığız, qıtılığa aşığız, namazğa kiligiz degen əmrgə buysunub, gısillənib, təharətlənib, dünya işlərin qaldırıb durub şuşu kurkam, yaqtı, matur məşidkə kilgən aziz qardaşlarım, Assalamu aleykum və rahmetullahi və barakatuhu. Mübarək olsun Cuma günlərimiz. Allah subhanahu wa ta'ala illər bizgə, günlərimizgə hayırlı iminliklər, tanışlıqlar, avrularga hayırlı şifalar, tevfiksizlikdə, dinsizlikdə, namazsızlıqda jirüşlərgə Allah Teala köngüllərinə hidayət nuru, iman nuru, İslam nuru nasip eylesin. Şaban aylarının ortasına kelip jettik. Rızaqlamı inşallah uraza bula. Urazaga hazırlık bara. Әлі физик яғынан ғана түгел, бейір бауыр ашқазданлар яғынан да түгел, бәлки рухи яқтан хәзірлік болса, тігі ауырлықны сезмей тұрған болабыз. Қайбір кіші, әлхамдулиллах, ураза жете, Аллахыма бәллиғни Рамадан, Раббым Рамазанға ирішсам еді деп күтіп алабыз. Қайбір кішілер қызғанышқа қаршы Рамазанға бір атына қалғаш, врачқа барады, тігінде ауыртмым екен, мұнда ауыртмым екен, бейірлерім, бауырларым, врач әгер де айтса, вам нельзя держать уразу деп, бәлки ураза тұтмасымын деп сейініп жүрішлер де бар. Ғажап түгел, ашлық ол қорқыныш нәрсе. Аш тұру, ашамышы тұру, кімгәдір ол бір қаты қорқыныш нәрсе, ләкин аңарнаса керек, Аллах субханала ва тағала Құран кәримде айта, ләғалләкум тәттәқун. Шаят ки сіз Аллахға яқын болырсыз, тақуа болырсыз дейді. Шушы тақуалық турында бик көп сөйледік, ләкин мен мәжбүр болдым силерге, нәрсе өткен жұмғаны менің орныма мұнда біздің орнымызға келді. Юсуф хазірет бик матур етіп бағас сөйледі. Алхамдулиллахи раббил аламин, сондай хазіретлері біз бар. Мен өзім Атна районы Түбән Бәрәске ауылында болдым. Атнинский район, Нижняя Бәрәске. Мұндан бір 80 шақырым. Көз алдыңызға кетірегіз, 1769 жылда, 1769 год, 252 года тому назад, біздің бабаларыбыз мәшіт салғандар. Әлі ненде болған кирпишлер, ненде болған цементлар, ненде болған подъемный крандар, субханалла, 2 метр ярым стеналары. Жай күні салқын, қыш күні жылы шықмеші мағында рәхат. Андағы матурлық, андағы көркемлік, ол мәшіт нәрсегіне болмаған, клубта болған, складта болған, аны жемірге де тырышқанлар, аны шушы динге қаршы күрәш барғанда, аны шартлатырға да тырышқанлар, шартлатып қарағанлар, бірнеше кирпиш кірәсілкенген де бір нәрсені сілкет алмағанлар. Менә шушы 252 елдан соң Allah'ın rahmeti bilen, şundağı kişilerinin tırışlığı bilen, hikmetinin yardımı bilen, сохранение памятников деген uyuşmanın yardımları bilen, buna şuşu meşitini gel etkenler. Biz kayadır jiribіз Египетқа, Дубайға, Türkiye'ge qaribız, Aya Sofiyalarını, Sultan Ahmetlerini, ansı da kirek. Әміне өзіміздің бұрын астымыздағы мұнда 80 шақырым 252 ел салынған мәшітні барып қарып қайтырға керек жамағат. Мне стыдно, мен неше ел мүфти болдым, көп неше ел мұлла болып жүрем. Міне әлігіне мен анда шақырғаннан соңына бардым. Менімше балаларымызны алып, жамағатымызны алып, отыртып, өзіміз білән, төріміз білән да шей алып ма, сондай табиғатны, матур ормандарыны көріп, шушы ауылларыны көріп қайтырға керек. Шушы ауылдағы мәшітні көріп қайтырға керек. Аның матурлығы субханалла. Бұл Ибрахим Бурнаев. Соңынан 2 елдан соң, мына мұнда Исмағил есімді аның інісі, мына Бурнай мәшітін тізген. Мәржәни мәшітлерін ашаған, аннан соң мына бұл таш мәшіт бар бет, Рамил хазірет оқыта. Шундағы мәшітлерге ашаған аларының қияфетлері бір. Фарыз бүлмәсі, сүннет бүлмәсі, башмақ бүлмәсі, анда аста тағы мәдрәсәләр, аста класслар. Субханалла. Вағыздың темасы нәрсәдә? Вағыздың темасы тақуалықта. Һәр бір іш, әгер дә тақуалық білән, богобоязненность білән, дұрыс ихлас білән, ниет білән эшләнсә, неше еллар үтү белән, неше гасырлар үтү белән шушы нәрсә барбер кире кайта.
біртін бинасы жемірілген болса да, аны шушы историклар, археологлар табып, вот здесь стояла мечеть, вот здесь стоял храм, вот ее стены дейлер да, аннасын приблизительно шушы негізді, шушы фундаментта мәшітні яки башқа храмны көтерелер. Почему так? Потому что первоначально заложено было на чем? На богобоязненности. Әл-мәсҗиду уссиса лит-тақва деген сүз бар. Мәчет тақвалыққа негізленген. Әгер де мәчет тақвалыққа негізленген болса, если мечеть будет основываться и фундаментализироваться на богобоязненности, ул мәчет ішли. Қайбір вақытны көрәбіз, таш мәчет, мраморный, әлләнинди бик мотор, манаралары да, халық жоқ, халық келмей. Кішкене генә авылда бір ағаш мәчет, анда гірлеп тұра тұрмыш. Бәлки теге мраморный мәчетне салган вакытта аларның ниятләре дөрес булмагандыр. Ә менә бу агач мәчетне салган вакытта Аллаһ ризалыгы өчен салганнардыр. Соңыннан бер-ике көннән соң бардым Мари ягына, Бәрәңге районына, Мазарбаш авылына. 1829 ел 1829 год. Хәзер 192 ел үтте. 8 елдан соң 200 ел була. Нақшынды yok мәчет тау башында. Қарағыз, біздің бабаларыбыз ең бірінші бір ауылға урнашқан вақытта, ол Мазарбашта кім урнашқан? Мына шушы Иван Грозный шуқындырғаннан соң, шуқынмейм, башқа динні қабыл етмейм деп урманнар арқылы қаша-қаша шунда урнашқаннар да ең бірінші етіп нәрсе салғаннар? Мәчет. Қарағыз. Очистка души, для чистоты души. Соңынан үзләренә йорт салганчы нәрсә салганнар? Мынча. Тәнне чистарталар һәм күңелне паклыйлар. Тән чиста булса, күңел пак булса, киемнәребез, тәннәребез пак булса, ул җиргә нәрсә килә? Ул җиргә бәрәкәт килә, фәрештә килә. Пишрак булса, нәҗис булса, ул җиргә нәрсә килә? Ул җиргә шайтан килә, дахшат килә, җин килә, пәри килә. Шуның өчен карагыз, безнең бабаларыбыз нинди мудрый булганнар. Кичә генә әле шул ук Атна районы Иске Эҗем авылында мәчет, кичкенә генә бер агач мәчет салганнар. Аны шактый 7-8 ел салганнар, ләкин халык әмәгә килеп чыгып, анда бурьянны бөтенләй әмә итеп, чистартып, нигезләр салып, бураларны апкайтып, әзәзләп үзенең акчаларына мәчет салганнар. Мин моннан бер 30 ел элек мәчет ачып җиргән вакытта шундый бер гадәт бар иде. Мәчетне ачабыз да, монда мулла, монда мөфти, монда мәзин, монда глава администрация, монда халык җыелган. Мәчетне ачабыз да, лентаны тәкбирле кисәбез дә, мулла белән мәзин, мөфти кирип китә, бөтен глава администрациялар борылып кайталар. Мәчеткә кергән кеше 7-8 кеше, 80-не кайтып киткән. Ә хәзер шундый тенденция, әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, монда 100 кеше булса, аның 80-не керә. Әлхәмдүлиллаһ. Нәрсә дигән сүз? Мәчет салу белән түгел икән әле. Мәчет салу белән генә түгел, менә шушы мәчеткә халык җирү белән. Әле халык җирү белән генә түгел, шушы халык киләчәктә шушы мәчетне саклап кала аламы, юкмы? Аннан соң мулла жаловаться итә. Утка, суга, газга түләргә акча юк ди. Бер бизнесмен салып бирә дә, аннан соң 1-2 җомгадан соң утка, суга түләргә дә акча юк. Ни файда ул мәчетнең булуы, әгәр дә халык аны күтәрмәсә? Фарзу кифая деген сүз бар. Фарзу айн ул безнең намазыбыз. Фарзу айн күз. Менә күзебез шикелле ул безнең намазыбыз. Фарзу кифая нәрсә? Фарзу кифая ул мәсәлән җаназа намазы. Әгәр дә 15 кеше килсә, калган 50 кеше килмәсә дә була, истләреннән төште. Нәкъ шулай юк. Әгәр дә инде бер кем дә килмәсә, бөтен авыл гынахлы була. Нәкъ шулай мәчеткә, әгәр дә мәчет салынган икән, теге бизнесмен түгел, бәлки бөтен авыл халкы гаепле була. Шушы мәчеткә, әгәр дә юлга кар салынып, шушы тапталмаса. Кайбер мәчеттә, кайбер авылларда җомгага гына киләләр, ә кайбер авылларда кызганычка каршы гайдкә генә киләләр. Менә шушы мәчет юллары тақыр булса, мәчет юллары ачылса, ул авылда бәрәкәт бар. Башладык тақва турында. Һәм шуңар кайтабыз, мөхтәрәм азиз кардәшләрем. Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримендә әйтә:
иннама ятакаббалуллаху миналь муттакин. Воистину принимает Аллах только от богобоязненных. Кеше бик күп эшләүе мөмкин. Әллә нинди фондлар бар, әллә нинди ятимнәргә, мискиннәргә, гарипләргә, инвалидларга, дом престарелыхларга бөтенсендә ярдәм итүчеләр бар. Хөкүмәт тә акчасын бирә, дәүләт тә акчасын бирә, халык та килә, бизнесменнар да килә. Ул бик яхшы. Ләкин ул әйбер җәмәгать дөньяда гына кала. Аның өчен грамота бирәләр, аның өчен мактыйлар. Әгәр дә шушы эш тақвалык белән эшләгән булса, Аллаһ ризалыгы өчен булса, дөньяда да аның әҗр савабы була һәм мәңгелек ахирәткә дә кайта. Шуның өчен тақва турында, тақвалык турында Аллаһ Тәала Коръән Кәримендә бик күп әйтте. Я аyyuhallazina amanu taqulloha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Аллаһ Тәала безгә каратып әйтә: "И иман китергән бәндәләр, о те, которые уверовали, иттақуллаха хаққа туқатихи". Аллаһ Тааладан шын курку белән куркыгыз. Не просто так, а истинным богобоязненностью бойтесь Всевышнего. Нәрсә икән ул шын курку белән курку? Берсе килде, чапан килде, сакалы белән, шитек белән, чалма белән намаз укый, кемдер уйлый: "О, какой он богобоязненный". Юк, алай түгел җәмәгать. А берсе килде, аның чапаны да юк, аның шитеге да юк, аның сакалы да юк, ләкин син ихлас белән укый. Кайсы? Аллаһ каршында нәрсә кирәк? Тaqabbal. Кабул булуы кирәк. Кабуллыгы кирәк. Бер кеше гомер буе хафиз булып йөри, Аллаһ сакласын, кабул булмавы мөмкин. Бер кеше гомер буе малларын тарата, аның өчен Аллаһ сакласын, әгәр дә тақвалык белән эшләмәгән булса, ул кабул булмый. Шуның өчен шушы нәрсә кирәк? Тақвалык кирәк. Бер сахаба Абдуллах ибн Мас'уд әйтә: "Ан акуна а'ламу анна Аллаһ тaqabbala minni 'amalan ahabba ilayya min an akuna li mil'ul ardi zahaban". Әгәр дә мин белсәм, диде Абдуллах ибн Мас'уд, мин белсәм, минем бер генә эшләгән эшем, бер генә сәҗдәм, бер генә намазым, бер генә уразам, бер генә хаҗым Аллаһ каршында кабул булуын 100% бергән булсам, и себе знал то, что одно деяние мое, совершенное в этой жизни, Всевышний принял 100%, то это лучше, чем горы золота. Карагыз. А без бүген дөньябызны ахирәткә сатабыз. Эшебез кала дип намазыбызны калдырабыз. Акча табабыз дип уразабызны калдырабыз. Сәламәтлекне саклыйбыз дип уразаны тотмыйбыз. Карагыз җәмәгать. Абдулла ибн Мас'уд сахаба нәрсә ди? Әгәр дә мин белсәм, минем бер генә гамәлем Аллаһ каршында кабул булганын, миңа 1000 алтынга бирүгә караганда, тау алтынына бирүгә караганда да шушы нәрсә артыграк. Ал-хауфу алал-гамали ан ла юқбалу ашадду мин ал-гамал. Бер эшне эшләү бик авыр. Алдыбызда эш тора. Аны эшләү бик авыр. Ләкин аннан да авыррак. Ул аны эшләүен эшләрмен, кабул булыр микән, юк микән дип әйтү. Страх того, что твое деяние может быть не принято, тяжелее, чем совершение самого деяния. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, аның өчен күп кирәкми. Аның өчен ихлас кирәк. Аның өчен рия кермәсен, һәм аның өчен Аллаһ ризалыгы өчен дип әйтү кирәк. Нинди генә булса да, әз генә булса да эшебез. Абдулла ибн Умар янына бер кеше килде дә һәм садака сорый, хәйр сорый. Хәйр сорый. Нәрсә ди? Үзенең улы Сәлимгә әйтә: "Бир аңар бер динар", ди. Динар аз акча түгел. Күп акча, ул динарга шактый гына әйберләр алып була. Теге әйтә: "Аллаһ кабул итсен синең садакаңны", ди. Теге мискин: "Аллаһ кабул итсен синең садакаңны". И нәрсә дип әйтә? "И улым", ди. Әгәр дә минем бер генә укылган намазым, один земной поклон, бер генә сәҗдәм Аллаһ каршында кабуллыгын мин белгән булсам, бу минем өчен иң зур бәхет булыр иде. Без көненә ничә тапкыр намаз укыйбыз? Алхамдулиллах раббил аламин. Менә шушы намаз укыган вакытта субхана раббил азим, субхана раббил агла, рабби гфирли вархамни вагафини.
Менә шушы бер генә дуга. Рабби гфирли вархамни вагафини. И Раббым, минем гөнаһымны гафу ит. Миңа рәхмәтеңне сал. Вагафини, миңа сәламәтлек бир дигән әйбер кабул булса, әллә нинди кадәр малыңны бирер идең шуның өчен. Шуның өчен нәрсә кирәк, мөхтәрәм газиз кардәшләрем? Шуның өчен тақвалык кирәк. Тақвалык кирәк. Али ибн Абу Талибның бер әйткән сүзе бар. Ат-тақва هي الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضاء بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. وزبر شغير شكله قراءة شكماتور как красиво звучит. التقوى هي الخوف بالجليل والعمل بالتنزيل والرضاء بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. Тақвалык нәрсә ул? Тақвалык ул иң беренче Аллаһ Тааладан курку. Нәрсә дигән сүз? Аллаһдан курку. Кыска гына. Аллаһ ал-амалу бима амара Аллаһ ва интихау гамман мана Аллаһ. Аллаһ кушкан әйберләрне эшләү, Аллаһ дигән нәрсәләрдән тыю. Делать то, что повелел Всевышний, и оберегаться, сохраняться того, что Всевышний запретил. Все, менә шушы тақвалык. А без уйлыйбыз, о, тегеләй кирәк, мәчеткә керергә кирәк, тегеләй итәргә кирәк. Юк, җәмәгать. Харамнан тыелдың, аракы эчмәдең, зина кылмадың, намазыңны укыдың. Менә шушы бөтенсе тақвалыкка керә. التقوى الخوف بالجليل Аллаһдан курку والعمل بالتنزيل. العمل بالتنزيل дигән сүз, тәнзил нәрсә ул? Тәнзил Аллаһның Коръаны. Коръан белән гамәл итү. Коръан ул нур, Коръан ул шифа, Коръан ул бәрәкәт. Әллә каян эзлибез нурны. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында Мәдинәдә анда бер нинди электричество, бер нинди лампочкалар юк иде. Анда керосинга яки анда майга шактый гына акча кирәк иде. Ләкин шушы Мәдинәдә Коръан укыган вакытта, төннә белән, кич белән, төн уртасында Коръан укыган вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күрә иде ул йортларның нурланганын, аннан нур балкып тора иде Коръан укыган җирдә. Нуру, Коръан ул нур. Коръан bir yurtda укылса, анда фәрештәләр була һәм нур сибелеп тора. Без аны бәлки күрмибездер, ләкин Аллаһ субхана ва тааляның фәрештәләре аны күрә. Al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wa-rida'u bil-qalil. Taqwalык нәрсә ул? Ar-rida'u bil-qalil. Әз булса да, шуңар риза булу. Әз генә булса да, риза булу. Һәр бер нәрсә адвамуха ва инқал әз булса да дәвам иткән әйбер хәерле. Кайбер вакытны бик күп мал кирә дә миллионнар. Карыйсың 15 көндә бер айда ул бетә. Кая китте, кая килде белмибез дә. Чөнки шөкрана юк. Кайбер кешегә әз-әзләп кенә керә, ул аңар шөкрана кыла. Ул аңар сиенә, балаларына әйтә, хатыны белән бергә сиенәләр. Шуның тиешле садакаларын, артса тиешле закатларын чыгара, карыйсың. Аллаһ Тәала арттыра. Ва ин шакартум ла азиданнакум. Мин ниғмәтемә шөкрана кылсагыз, мин арттырып бирермен. Ва ин кафартум инна азаби ла шадид. Мин биргән ниғмәтләргә шөкрана кылмасагыз, минем газабым бик каты диде Аллаһ Тәала. Шуның өчен бай кеше кем? Бай кеше әзгә дә канагать булган кеше. Вал истигдаду ли яумир рахил. Тақвалык ул нәрсә? Тақвалык ул үлемне көтеп алу. Үлемгә хәзер булу. Истигдад дигән сүз будь готовым. Нәрсәгә? Рахил, күчүгә. Аллаһ хузурына күчәбез. Бүген дөнья белән мәңгелекнең мисалы менә күз алдыгызга китерегез. Бик зур бер метрга, 2 метрга бер еп. Нидердер бичевка, веревка. Анда ничә метрда? Анда меңләгән метр. Ләкин шуның башыгына bir 25-30 сантиметр ул безнең яшәгән дөньябыз. Менә бу безнең яшәгән 80 елыбыз, 90 елыбыз. Калганы бөтенсе дә хисапсыз, бездонный, бесконечный ул нәрсә? Ул Аллаһның мәңгесе. Шуның өчен тақвалык ул нәрсә? Тақвалык ул үлемгә хәзерләнү. Не просто тогда все умрем дип кенә түгел. Барыбыз да үләбез инде, барыбызның да күмәләр түгел. Ничек үләсең? Тақуллаха хаққа туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун.
Ничек итеп башлаган идек, шулай итеп тамамлыйбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән чын курку белән куркыгыз, ва ла тамутунна, уля күрмәгез, ни в коем случае не умирайте", ди Аллаһ Тәгалә. Тамутунна, нуны тәшдид белән Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әлбәттә, уля күрмәгез", ди. Безнең кулыбыздамы, юкмы? Юк. Үләбез барбыр. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Не умирайте, ди. Үлмәгез, ди. Уля күрмәгез, ди. Давамы: "Илля ва антум муслимун". Үлсәгез дә мусламан булып кына үлегез. Мусламан булмыйча уля күрмәгез. Әгәр дә мусламан булучы кафир булып үлсәң, мунафиq булып үлсәң, Аллаһ сакласын, барзах анда инде мәңгелек җәһәннәм, Аллаһ сакласын. Шуның өчен, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә сахабалар, килә кешеләр дә әйтәләр: "Я Расулуллаһ, кыскана миңа вагасила. Я Расулуллаһ, гизни, айда вагасила". Пәйгамбәрбез нәрсә дип башлый иде? Кыска гына: "Иттақуллаһ, хайсума кунт". Кайгына булсаң да Аллаһ Тәгаләдән курк. Башка нәрсә кирәкми, Аллаһ Тәгаләдән генә куркы. Шуның өчен нинди генә пәйгамбәрләр үтмәде. Юсуф алейһиссалам, Нух алейһиссалам, Худ алейһиссалам, Салих алейһиссалам, һәм башкалар, һәм Ибраһим алейһиссалам. Аллаһ Тәгалә шуларга васади ваттaqal ва мина فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ قال لهم أخوه نوح ألا تتقون إذ قال لهم أخوه هود ألا تتقون. خد قادة، نوح قادة، إبراهيم قادة، صالح قادة. الله تعالى ألا تتقون. قرق ميسز ما بويتيس سويشنو دي بتن حكمت yaşawımızın da oңышлыгыбызның да бәрәкәте тақвалыкта. Әгәр дә эшең бармый икән, значит тақва түгелсен. Әгәр дә хатның тыңламый икән, тақва түгелсен. Әгәр дә синең ниндидер анда тормышта проблема икән, бизнесыңда, башкасында, тақва бул. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ваттақуллаһа ва югаллимукумуллаһ". Аллаһ Тәгалә әйтә кыска гына: "Ваттақуллаһа ва югаллимукумуллаһ". Аллаһ Тәгаләдән шын курку белән куркыгыз. Шын курку белән курыксагыз, Аллаһ Тәгалә нишли? Ва югаллимукумуллаһ. Аллаһ Тәгалә сезне үзе өйрәтә. Кемдер институтлары бетерә, университетлар бетерә, академиялар бетерә, әллә нинди доцент, профессор, академиктар должностьлар ала. Буш бөтенсе дә әгәр дә тақвалык булмаса. Бөтен әйбер менә шушы әйбер дөньяда гына кара да ахирәткә калмый. Шуның өчен нәрсә кирәк? Аллаһ Тәгаләдән курыксаң, Аллаһ Тәгалә бер кашан да ташламый. Аллаһ Тәгаләдә шын ихлас белән әгәр дә ниятләп эшеңне эшләсәң, ул эшең 252 елдан соң да, 200 елдан соң да, 500 елдан соң да калкып чыга, сине искә ала торган булалар.